Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Барлык шәһәр мероприятияларында актив катнашабыз, бигрәк тә спорт мероприятияларында. Эшкә нәтиҗә. Әлмәттә район ветераннар советының конференциясе узды. Туган җиремне ташлап китә алмадым. Үземнең туган авылымнан 5 кенә чакрым булса да, ерактыкта мин яшәп ятам. Туган авылыма һәр вакытта кайтып берем. Роберт Андреевка 70. Әлмәт милли мәдәният үзәгендә композиторның иҗат кичәсе узды. Они не просто показывают физическую нагрузку, они думают, что делать дальше. Биючеләр ярышы. Әлмәттә 3 көн дәвамында брейк-данс буенча бөтен Россия чемпионаты узды. Әлмәттә безнең ишек алды программасы буенча эшләр башланды. Бу хакта район администрациясенең рәсми аккаунтларында хәбәр итәләр. Беренчеләрдән булып төзекләндерү программасы Алсу микрорайонында башланды. Галиев урамы 25-нче йортта иске мәйданчык өслекләрен ала башладылар. Төзекләндерү кысаларында биредә асфальт алыштырылачак, яктырту системасы яңартылачак, яңа эскәмияләр һәм шүп савытлары урнаштырылачак. Каты көнкүреш калдыклары өчен контейнер мәйдан җиһазландырылачак, тротуарлар метр ярымга кадәр киңәйтеләчәк һәм яңа машина кую урыны оештырылачак. Иске балалар мәйданчыгы урынында заманча уен һәм спорт зонасы барлыкка киләчәк. Программа буенча барлыгы 24 объект яңартылачак. Шуларның 11-е авыл җирлекләрендә. 2026 елда безнең ишек алды программасы 7-нче ел гамәлгә ашырыла. Аның кысаларында шул дәвердә Әлмәт районында 351 ишек алды ремонтланган. Әлмәттә район ветераннар советының 11-нче хисап сайлау конференциясе узды. Бу вакыйга зур күләмле 5 еллык эшкә нәтиҗә һәм яңа планнар өчен башлангыч нокта булды. Көн тәртибендә 2021 елдан алып үткән юлга хисап, яңа уставны раслау һәм башка темалар. Чарада Алсу Әхмәтҗанова да булып кайтты. Ижади казанышлардан олып сәламәтлек контролена кадәр залда урыннар алыр алдыннан конференцияда катнашучылар ветераннарның үзләре оештырган күргәзмә белән танышты. Монда өлкән буынның бөтен тарихы һәм таланты. Шунда ук махсус медицина почмагында һәркем кан басымын тикшерә һәм экспресс-тест уза алды. Бүген килгән кунакларга менә шушындай китап бүләк иттеләр. Бу китапта шәһәр һәм районның пенсионерларының тормышы күрсәтелгән. Монда фотосурәтләр дә бар һәм барлык текстлар да язылган. Залда шәһәребез һәм районыбызны төзүчеләр, дистә еллар дәвамында республика файдасына эшләгән кешеләр. 11-нче хисап сайлау конференциясе җитди анализ вакыты. Төп доклад белән Әлмәт ветераннар советы рәисе Владимир Ешанин чыгыш ясады. Ул хәбәр иткәнчә 2021 елның июненнән 2026 елның апреленә кадәрге чараларга бай булган. Бу пенсионерларга, ватан сакчыларына актив ярдәм итү, яшьләргә патриотик тәрбия бирү. Самый главный праздник этого 5-летия, этого 80-летия Победы. Бу 5 еллыкның иң мөһим бәйрәме 1941-1945 еллардагы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы булды. Без бу чараларны сезнең белән бергә үткәрдек. Ветераннар советы бөтен ил, бөтен республика белән берлектә гуманитар ярдәм күрсәтә. 4 ел дәвамында безнең пенсионерлар ватандашлары өчен ярдәм кулы сузалар. 4 года наши ветераны молятся, вкладывают всю душу и сердца ради своих земляков. Бүген район һәм шәһәр ветераннар советында 47 мең пенсионер, аларны 99 башлангыч ветеран оешмасы берләштерә. Шуларның 62-се шәһәрдә, 37-се авылда. Әгәр 2021 елда Бөек Ватан сугышында 44 катнашучы булса, бүген 2 катнашучы калды. Безнең районда 226 тыл ветераны яши. Озын гомерле кешеләр саны арта дип билгеләп үтте Владимир Ешанин үз докладында. Бүген 90-95 яшьтәге 684 кеше, 95 яшьтән 100 яшькә кадәргеләр 73 кеше, 100 яшен тутырган саны 19. Катнашучылар арасында Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ветераннар советы рәисе Рәшит Ярмиев та бар. Ул җитәкләгән ветераннар оешмасы районда иң күп санлысы. Формалы кешеләр өчен отставкада булсалар да иҗтимагый активлык, җәмгыятькә хезмәт итүнең дәвамы ди ул. Бүгенге көндә 400-гә якын ветеран безнең. Барлык шәһәр мероприятияларында актив катнашабыз, бигрәк тә спорт мероприятияларында. Бу СВО мероприятияларында бик күп ветераннар гуманитар ярдәм әзерләү мәсьәләсендә бик актив катнашалар.
Докладлар турында фикер алышканнан соң делегатлар иң мөһим өлешнең берсе оешманың яңартылган составын формалаштыруга күчте. Сайлау процедурасы регламентка туры китереп узды. Делегатлар совет рәисен генә түгел, ә президиум һәм ревизия комиссиясының яңа составында сайладылар. Конференциянең йомгаклау аккорды ветераннарның республика съездына делегатлар сайлау булды. Әлеге чара белән район ветераннары тагын бер кат үзләренең эшләргә теләге булуын исбатладылар. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләрне агач утырту акциясенә чакыралар. 18 апрельдә экологик иминлек илкүләм проектының урманны саклыйк бөтен Россия акциясе кысаларында масштаблы экологик акция узачак. Яңа Нәдер авылы тирәсендә Бөек Ватан сугышы елларында халык булганнарның батырлыгына багышланган ел сайын үткәрелә торган хәтер бакчасы акциясе узачак. Катнашучылар, ирекле ярдәмчеләр һәм район халкы 8 меңнән артык дәлил үсентесе утыртачак. Район халкын чарада катнашырга чакырабыз. Гражданнарга уңайлы булсын өчен бушлай автобус оештырылачак. Ул юбилейный спорт сарайынан иртәнге 8 сәгатьтә башкарылачак. Игътибар, автобуста 18 яшькә җиткән затлар гына йөри ала. Шул ук вакытта акциядә катнашу өчен алдан теркәлү кирәк. Гаризалар 17 апрельгә иртәнге 9 сәгатькә кадәр кабул ителә. Белешмә өчен Әлмәттәге телефон 33 46 13 яки экраннарда күрсәтелгән электрон почтага язу зарур. Әлмәттә милли мәдәният үзәгендә Җырдай гомер исеме астында иҗат кичәсе узды. Ул Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Роберт Андреевның 70 яшьлек юбилее уңаеннан оештырылды. Кичәдә композиторның сәхнәдәш дуслары, аның иҗатына гашыйк тамашачылар катнашты. Әлмәт милли мәдәни үзәге сәхнә артында Кәләем халык ансамбле әзерләнә. Бүген аларның миссиясе шактый җитди. Композитор, боянчы, җырчы, республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре Роберт Андреевның иҗат кичәсендә чыгыш ясау. Клара апа безне үзенең очрашу кичәләрендә чакыра башлады. Шунда Роберт Андреев та Клара апа сүзләренә җырлар иҗатта башлады. Иң беренче мин Робертның җырын Дөмәй буйларын башкардым. Дөмәй буйлары, аннары Гомер юлдашың булу дигән җырын бик матур итеп башкардым. Шул хәзердә әле менә Клара апаның истәлек кичәсендә аларны башкардык. Казанга барып бик матур кичә булды. И аннары инде ул безнең туганыбыз да булып чыкты. Тора торгач, белештек туганнар арасында. Шулай итеп керәшен дә булгачтан бик якын инде ул үзебезгә. Әлмәт милли мәдәни үзәгендә оештырылган кичә Роберт Андреевның иҗатын сөючеләргә композитор, автор, башкаручы белән кабаттан очрашу бәхете булса, аның белән уртак иҗади сугмактан баручыларга, сәхнәдәшләренә рәхмәт әйтү һәм аның таланты каршында баш ию. Роберттың да әйтәсе килә минем шуны. Роберт инде мәдәният өлкәсендә эшләмәсә дә, шул хәтле матур җырлар иҗат итә. Аның җырларын бөтен дөнья күләмендә җырлыйлар. Менә шул мин яратам сине Татарстан дигән җыры гына да не тора. Аны бөтен дөнья белә. Ул безнең шәһәребезнең, бөтен Татарстаныбызның горурлыгы дип саныйм Роберт Андреевны. Аннары ул безнең гаилә дустыбыз. Аның гаиләсе бик күркәм, балалары, оныклары. Аның бөтен язган җырларын, почти бөтен язган җырларын бергә без инструментовка ясап, бергә чыгыш ясый башладык. Бик ипле, бик ягымлы кеше. Үзенең иҗатын безгә күп иттереп бирде, репертуарны безнең баетты. Роберт Андреев Татарстанның Сарман районы Боткак авылында туып үсә. Аның хезмәт юлы 1975 елда Әлмәт төзелеш техникумын тәмамлаганнан соң Люберцы шәһәренең төзелеш идарәсендә мастер булып башлана. 1978 елдан ул Әлмәттә нефть һәм газ эшкәртү идарәсендә насос заводында эшли. 1991 елдан Казан мәдәният институтын Әлмәт музыка училищесының кичке бүлеген тәмамлый. 1982 елдан Ромашкин шифаханәсендә мәдәни агарту эшләре буенча директор урынбасары, ял итүне оештыру буенча әйдәп баручы инженер.
Мәктәп елларында ук талент һәм баянда уйнарга өйрәнә. Татар халык җырларын башкарушы сыйфатында үзешчән иҗат фестивальләрендә катнаша. Роберт Андреев 60-тан артык җыр авторы. Мин яратам сине Татарстан җыры холод гимнына, республикабызның музыкаль символына әверелде. Бу иҗат җимеше өчен 2008 елда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек булды. Әлбәттә, туган җир минем өчен ул бит иң кадерле җир. Монда әти-әнием шунда яшәгән, шунда нигез салган. Мин шунда туып үскән. Шуңа күрә мин әйткәнемчә менә теге русча әйтәләр, где родился, там и пригодился. Шуңа күрә мин туган җиремне ташлап китә алмадым. Үземнең туган авылымнан 5 кенә чакрым булса да, ерактыкта мин яшәп ятам. Туган авылыма һәр вакытта кайтып йөрим, чөнки аның басулары, кырлары, инешләре мин һәр вакытта сагындыра. Шуңа күрә җырларда да шулай җырлыйлар. Туган җирен ташлап китеп булмый. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә Әлмәтнең Алтын тавышы 3 проектының тамашачы мәхәббәте бүләге өчен тавыш бирү башлана. Демәк, бу номинациянең язмышын жюри түгел, сез хәл итәсез, хөрмәтле тамашачылар. 17 апрель көнне иртәнге 9-дан 18 апрель кичке 21-гә кадәр Луч телекомпаниясенең ВКонтакте рәсми төркемендә тавыш бирү башлана. Бу төркемдә сез финалга чыккан 10 башкаручының берсенә үзегезнең тавышыгызны бирә аласыз. Җиңүче махсус тамашачылар симпатиясе призына ия булачак. Сезнең тавышыгыз исәпкә алынсын өчен әлеге берләшмәгә язылырга онытмагыз. Сезнең тавышларыгызны көтеп калабыз. Әлбәттә, 3 көн дәвамында бию фестивале брейк-данс буенча бөтен Россия чемпионаты узды. Калабыз вакытлыча урам мәдәнияте башкаласына әверелде. Бирегә батылларда крешу, катлаулы элементларны күрсәтү һәм хип-хоп дулкынының көч җыюын исбатлау өчен бөтен илдән иң яхшы биючеләр җыела. True Wave Bish Comeback фестивальнең исеме үк көтелгән чемпионатның кире кайтуы турында сөйли. Оештыручылар традицияны торгызып кына калмый, дәрәҗәнең планкасын да күтәрә. Чемпионатның генераль иганәчесе Татнефть компаниясе. Катнашчылар хөкемдарларны катлаулы элементлар белән гаҗәпләндерә. Алар гаять зур тизлек белән аяклары белән хәрәкәт итә, баш өстендә бетерелә һәм кулларында төрле катлаулы хәрәкәтләр ясый. Мирон Рузавинга нибары 7 яшь. Аның һәр чыгышында музыканы яхшы тоюы сизелә. Надо очень много выходов использовать, чтобы выиграть соперников. Надо учить их. Если ты не выучишь, ты проиграешь. Паркетта кемнең иң яхшы биюче исеменә лаек булуын ачыклау өчен 200 катнашучы очраша. Ярышлар 10 номинациядә уза. Катнашчыларның осталыгын бәяләргә илнең төрле почмакларыннан атаклы брейк-данс биючеләре килә. У каждого представителя, конечно же, свое личное мнение есть. Вообще, Һәр вәкилнең үз фикере бар. Аңа да карамастан, алар биюне 4 критерий буенча хөкем итә. Бу оригинальлек, техника, катлаулык һәм бию вакытында музыканы тою сәләте. Бу жюри хөкем итә торган төп критерийлар. В данный момент музыку, вот, наверное, это основные такие критерии, по которым судят жюри. 3 көн дәвам иткән ярышлар биючеләрнең паркетта бергә-бер очрашулары һәм күрсәтмә чыгышлар тамашачыларга искиткеч энергия, катнашчыларга бәяләп бетергесез тәҗрибә бүләк итә. Мин бәхетле һәм уңышлар телим. Вообще соревнования очень важны, развивают. И они не просто показывают физическую нагрузку, они думают, что делать дальше. True Wave Bish Comeback чемпионатында җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Алсу Нуриева, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт спортчылары яңадан яңа бейікліклеріні яулый. Крәшчелері біз түрлі шәһәрләрдә узган бәйгеләрдә лайыклы чыгыш ясады. Шулай Нырлат шәһәренең Тулпар спорт сарайында үсмерләр арасында көрәш буенча ачык ярышлар узды. Бу турнир күренекле тренер укытучылар Мөхәммәтов Фаат һәм Яруллин Зиннәт истәлегенә багышланган иде. Көрәш күләменә Ознакай, Әлмәт, Баулы шәһәрләреннән шулай ук Аксубай, Чирмешән һәм Нырлат районнарыннан 100-гә якын яшь спортчы чыкты. Моннан тыш Мөслим районының Ташлыяр авылында да көрәш буенча ярышлар узды. Олар батырлар Илмир Мөнәсипов һәм Ойдар Зиннуров хатирәсенә багышланган иде. Бәйгеләрдә Мөслим, Минзәлә, Актаныш, Ознакай районнарыннан һәм Әлмәт шәһәреннән иң көчле көрәшчеләр катнашты. Ике ярышның нәтиҗәләре буенча яшь көрәшчеләр призлы урыннарны яулады. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сотама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.